Кайларда гына йөрсәк тә, кая гына барсак та, безне татар авылларында менә шундый матур җыйнак капкалар каршы ала. Һәм без бүген Орынбур өлкәсе Абдулин районы Чаганлы авылында. Әлеге авыл турында еш ишетергә туры килде. Әлбәттә, яхшы сүзләр генә. Үз күзләребез белән килеп күрергә булдык. Нәрсәләр сөйлиләр соң шул хәтле Абдулин районы Чаганлы авылы турында. Монда халык саны арта бара дип, һәр өйдә ким дигәндә 2 машина, хезмәт хаклары 200-300 мең, төхемле атлар һәм башкалар. Чаганлыга керүгә чыннан да авыл гөрли. Кешеләр эшкә ашыга, өлкәннәр капка төбенә чыга, урам тулы балалар, күбесе әле аларның су кыйнырга да төшә. Менә бу Ок елгасы. Аның озынлыгы 571 километр дип билгеле. Һәм инде менә мондый иссе көндә минемчә әлеге Ок елгасына шумудан да әйбәт фикер юктыр ул. Әле ул гына да түгел, мин хәзерге вакытта Чаганлыдан Оренбург өлкәсеннән Башкортстанга юл тотачакмын. Бу минем бер 30 секунд вакытны алачактыр. Авылда балалар эшендә эш җитәрлек. Тик олылар җәйге шелләдән бераз ял итәргә дип кергән арада бала-чага су буена ашыгам. Мин дә алар белән бала-чакны искә алдым. Булай рәхәт кенә 2 регион арасын берничә тапкыр үткән юк иде әле. Балалар бөтен җирдә, урамда да, бакчаларда да, җәйгә кайтучылар да күп. Салкын ак суларыннан кайнар моң дулкыннарына таба йөзәбез. Әлбәттә, мәдәният йортына. Монда җирле коллектив яратып татар җырларын башкара. Нинди җырлар башкарасыз, Лизапа? Лизапа, әйт әле. Нинди җырлар башкарабыз? Баршында үзебезнең күңелгә туры килгән, белгән җырларыбызны менә авыл тормышына багышланган инде. Мәхәббәт турында да җип бергән булабыз шунда. Bütün условия бар. Эшләгез генә. Эшләргә генә, җырларга, катнашырга, менә тырышабыз, фитнеста ясадык кышны. Балаларга мультфильмда күрсәтеп китәбез, шунда мероприятиялар әзрәк оештырабыз. Менә вроде как Шәүкәт әйтмешли, тырышабыз. Мин үзем дә елга буйларыннан менеп, илһамланып киткәнмен бугай. Матур ык буйларында атлар эшерсәң иде, туган үскән җирләремдә гомер кичерсәң иде. Чаганлы атамасы агач исеменнән килеп чыкканын, татар телен яхшы белгәннәр чамалап алган булды. Бу татарча әйткәндә Чаганлы авылы, исеме Чаган булган, элекеге авыл барлыкка килгәндә Чаган агачы булган, шуңа Чаган исеме кушканнар. Ну, бүгенкендә инде теге Советский Союз вакытында, коммунистлар вакытында теге общий теге неге энциклопедия кергәндә инде село Чаганлы дип кергәннәр, Абдулинский районы, Оренбургской области дип кергән бит инде. Но теге тарихка әйләнеп кайтканда төрле язулар нинде, китапларда бит инде безнең авыл язылган, где-то примерно 1750-59 елларда барлыкка килгән дип. Конечно, монда башта килгәннәр беренче әйтәләр инде. По разным оценкам, высказываниям, Пензенский губерниядан Пенза татарлары килгән, икенче варианты инде безгә килгәннәр монда Бугульминский возвышенностьтан Бугульма татарлары килгән дип әйтәләр. И Саранский уезддан, Саранский ягыннан тоже татарлар. Бүгенкендә инде безнең авылда 250 арты авылда хуҗалык, йорт дип әйтәбез инде. Шунда где-то тора бүгенкендә примерно 400 кеше. Авылда торалар баса татарлар, бер генә милләт инде, татар. Только татар чиста татарлар. Бу якларда күп авылларның тарихы бер-берсенә охшаш күрәсез. Йомышлы татарларга җир бирелә, алар килеп тупланалар, ишәяләр һәм чаганнар гына үсеп утырган җирләрдә дә матур авыллар кырып җибәрәләр. Тырышлык безнең халыкның канындадыр инде ул. Бүгенге көндә дә Чаганлы авылында авангард җәмгыяте эшли. Нәкъ менә әлеге оешма сәбәпле авыл бүгенгесе көндә чәчәк ата. 75 ярый дөрес күрсәтә икән. Менә бу урыннан инде машиналар төялеп керәләр һәм инде барсы да саналып бара. Аеруча бу уҗым уңыр җыю вакытында башлана, ләкин хәзерге вакытта машиналар әнә тегеннән керәләр, җиңел машиналар моннан керәләр. Күргәнегезчә, авылда бар
Авылның мәркәзе, авылның үзәге, һәм инде бар производствоның җитештерүнең үзәге, мәркәзе. Шулай итеп, без мондагы техника белән таныша башладык. Берничә көннән алар урып җыю эшләренә керешәчәк. Нинди генә тәгәрмәчләр, кабиналар, төсләр, кыр эшкәртү агрегатлары юк монда. Күрәбез, бу машиналар тирәсендә механизаторлар бетерелә. Шулай шул, нинди генә кыйммәтле һәм сыйфатлы булса да, техника карап торганны ярата. Инде тракторларның үзләренең озынлыгы, бийеклеген әйткәндә юк. Менә шундый биек тракторлар бөек эшләр башкара, дуслар. Иң гаҗәбе шул, мондагы эшчеләр арасында яшь егетләр бик күп. Менә Илфарга әле 20 генә яшь, ә ул инде алдынгы механизатор, зур техниканы йөртә. Безгә үзенең эш урынын күрсәтергә ризалашты. Кабинага кергәч, үзем дә шаккаттым. Нинди уңайлы һәм аңлаешлы комбайн булып чыкты бит бу. Мен кайттым, монда сразу практикада әзрәк эшләп алдым мен. И потом права бар иде, мен укыдым сразу. Потом менә кайттым, укып беткәчтем сразу монда. Эш авырмы, җиңелме, ничек теге? Эшләү вообще. Авыр дип әйтеп булмый, хәзер тракторларда элекке кебек түгел, алар яңарак и эшләргә дә приятно. Эшләү инде. Ай, җиңел. Акчасы ягыннан ныгый башлаган, шуңа күрә шәһәрләргә бик карап та тормыйбыз. Монда үзебездә булай булгачтан күп кеше килеп, монда сездә Себердән дә күбрәк чыга дип әйтеп китәләр. Шул хәтле заманча техника арасында кайбер экземплярлар аеруча игътибарга лаек. Мин дә бераз уйлап тордым да, эш күрсәтергә булдым бит әле. Hey, җегетләр, әйдәгез йөртеп киләм. Белмим, бу ут сүндерү машинасы эшлиме, юкмы? Монда торгач эшлидер инде, иманым камил. Утны сүндерүдән киресенчә газ белән эшләүче комплекс белән таныштырыйк әле сезне. Дөрес, ул әлегә төзелеп кенә килә. Ашлык чистарту һәм киптерү комплексы сәгатенә 45 тонн бөртекле культуралар эшкәртергә сәләтле. Безнең тапшыруыбызны карап утырганда, аны куллана да башлаганнардыр инде. Безнең икенче сушилкабыз бар. Аның мощности 2 тәбәлә кирәк иде. Шуңа күрә инде җирләр арттырдык. Хәзер безнең почти 20 меңгә җитеп бара бу предприятиенең җире. И шуның аркасында икенче сушилкада потребность инде безнең тагын килеп чыкты. Шуның өчен объемнарны зурайтабыз и төзибез шундай объектлар, яңа складлар төзелә бездә, ана коридорда гына тора. Игеннәрне шунда куярга. Потому что киптермичә сдавайтырга күп финансовый яктан күп акча югалатачакбыз. Шуның өчен бөтен нәрсә эшләнә инде бу производство, авылга ярдәм итү ягыннан да, экономика ягыннан да, авыл барышына да егетләр, яшьләр, рабочийлар коллектив içендә инде бу, конечно, бик кирәк и яхшы объектив әтигенә. Техника турында күп сөйләп була инде. Авыл халкы бу машиналарга бик рәхмәтле. Иң беренчедән инде механизаторга эшләргә удобство. Ул интегеп, килеп, теге иртән ремонтлап, интегеп эшкә чыгып китәргә булмасын дигән кебек. Яңа техникага утырып китте, кондиционер эшли, ишекләре ябык, тузаны керми, чиста киемнән килде. Сменасын эшләде, кайтып китте тыныч кына. Акчасын, зарплатасын алды. Соответственно, техника, яхшы техника булгачтан, высокопроизводительный техникалар бит инде, ул күбрәк гектарын эшли. Соответственно, зарплатасы күбрәк. Менә шул зур комбайн һәм тракторлар меңләгән гектар кырларны эшкәртә. Тик ул техникада да кеше утыра бит. Намуслы кеше. Аеруча шикәр чыгындыры кырлары күп икән монда. Оренбур өлкәсендә бары тик Чыганлы авылында гына чыгындыр чәчәләр дияләр. Шикәр чыгындыры. Һәм шуннан да шикәр чыгындыры микән дип берәрсен булса да алып карармын дигәннең булмады. Тартып чыгаруы җиңел түгел. Икенче дубльдән эшләп карыйбыз. Я булмый бу. Без барыбер үз максатыбызга ирешергә тиеш. Беренче тапкырдан булмаса да, чөнки чыгындыр кирәк. Бик кирәк иде. Чыгындырны юкагына тартып чыгармадык, без хәзер атлар янына барабыз. Атлар янына буш кул белән түгел, күч тәнәш алып барабыз. Атлар шикәр ярата, бу шикәр чыгындыры. Капка төпләрендә тимер атлар, балалар вело атларда, урамнарда да ат көтүләре, клубта да атлар белән бәйле җырлар җырлыйлар.
Ә монда атларның да иң асыллары икән. Искиткеч мәхәббәт атлар. Татар халкы өчен атка мәхәббәт, минемчә, ул табигый, уланың канында һәм әлеге җирдә, әлеге авылның ниндидер бу инде ат мәркәзе булып тора. Һәм дөресен генә әйткәндә, менә монда йөрисең, һәм менә монда чемпионнар атмосферасы. Ни өчен дигәндә, чөнки менә мондагы атларның һәрберсе диярлек, алар чемпионнар, алар зур-зур ярышларда беренчелекне бирмәүче атлар. Алар күбесе инглиз пародасы булса да, тукымыннан булса да, алар инде минемчә татарлашып беткәннәрдер, татар телен өйрәнеп бетергәннәрдер. Шулай бит? Мәхәббәт атлар дип, менә шундый атларга әйтәләрдер инде ул. Азамат белән без монда таныштык. Ул чын мәгънәсендә ат җене кагылган егет. Минем бабам фермада атлар белән эшли иде. Бәләкәй юк чактан атлар белән үстем. Бабай үзе белән фермага ала иде атлар карарга. 13 яшьтә чаптыра башлады, үзе утыртып сабан туйларда. 13 яшьтән беренче тапкыр ипподромга 15 яшьтә эләктем. 15 яшьтән ипподромга эләгеп, ипподромдан чыкканым да юк әле. Атлар синең өчен нәрсә ул? Бу атлар гомер. Менә Азаматның атына да күчтәнешне бирергә вакыт җиткәндер дип уйлыйм. Юк, шөгендер ашатмыйм. Булмады инде. Атларга күчтәнешләр биреп, моңсуланып эшсез йөргән арада бузаулар кәефне күтәрде бит әле. Аларга битараф калып булмый шул, иркәләмичә булмас. Сәлам. Сәлам. Ой-ой. Шул хәтле. Безне яраталар менә, кара. Тик камерага нәрсәдер сөйләп йөрү эшме инде ул дип әйтә авыл халкы. Шуңа кул селтәп җил куып йөргәнне күреп, шул чак эшкә җиктеләр. Теген әнә, тегендәгесен ишегез. Булды. Көн кичкә авыша. Халык эштән өйгә кайту юлында. Тырыш кешегә тагын да бәрәкәт булсын дип җылы яңгыр явып китә. Тукай сүзләре белән әйткәндә, җил дә вакытында исә, яңгыр да вакытында ява. Авыл кешесенә нәрсә инде? Яңгыры вакытында яуса, эш беткәч яуса, шуннан да әйбәт нәрсә юктыр. Аннары инде рәхәтләнеп, ял итеп, мунча кирип тә буладыр. Ә инде монда кемдер мунчасын ягып җибәргән. Әгәр безнең илдә авыллар бетә дигән кагыйдә бар икән, чаганлы ул кагыйдәнең искәрмәсе булыр иде. Татар гаиләсендә ким дигәндә 2 ат булган. Берсе эш өчен, икенчесе кеше янына, кеше алдына чыгу өчен. Хәзер инде элеккеге кебек атлар юк, хәзер тимер атлар. Әлеге тимер атлар өйләрнең капка төпләрендә басып торалар. Һәм инде нәрсәне әйтергә кирәк, әлеге авылның үрнәге, авылда эш юк, авылда перспектива юк диючеләргә ачык дәлил. Чаганлы халкы авылларны бары тик яхшы бәяләнгән эш саклый. Калганы аның милләтнең көчле булуы, гырыф-гадәтләрнең яшәве, авыл кешесенең үз җирендә бай булуына бәйле. Күрәбез, бу схема үз нәтиҗәсен бирә. Чаганлы авылы Казан белән Орынбур арасында урнашкан. Һәм нинди авыл дип сорасагыз, мин шуны әйтә алам. Монда бик тә тырыш халык яши. Чөнки әлеге урыннарда инде ишелгән колхозны шулай гөрләтеп, һәрбер өйдә әллә ничә машина булдырып, шундый матур өйләр салып дигәндәй, моның өчен бик тырыш булу кирәк. Һәм инде менә шундый тырыш булган халык яши бу якларда, ләкин аның бер үзенчәлеге бар. Алар оялчан. Нәрсә дисәң дә, эшчән булса да, алар интервью бирергә дә күбесе оялдылар. Шуңа күрә без әлеге авыл турында күбесенчә үзебез сөйләргә тырыштык, дуслар. Минемчә, берничә елдан соң без монда әйләнеп кайтсак, авылны гомумән танымаспыз да, чөнки ул һәрвакыт камилләшә, һәрвакыт үзгәрә. Безнең тапшыруыбыз да бер урында тормый. Без дә һәрвакыт хәрәкәттә, хәрәкәттә бәрәкәт диләр татарлар. Юлыбыз дәвам итә, без сезнең белән һичшиксез күрешербез.